Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз. Бүген иң көтелгән музыкаль биеклек хит парадының икенче чыгарылышы. Һәм мин Ранил Нуриев сезне кайнар сәламлыйм. Хит парадны башлыйбыз. Белүгезчә, безнең хит парад сезнең ярдәмегез белән төзелә. TMTV сайтында безнең ВКонтакте официаль төркемебездә һәм каналның трансляцияләрендә кайсы башкаручылар һәм нинди клиплар сезнең игътибарыгызны күбрәк таләп итә, шул җырлар һәм җырчылар безнең хит парадта көрәшә. Нәтиҗәдә җиңүчеләрне сез апрель аенда TMTV каналының премиясендә күрә алачаксыз. Беренче булып безнең хит парад белән яшь башкаручы Ленар Яшин саубулаша. Кызганычка каршы, калган резидентлар арасында аның тәҗрибәсе азрак. Әмма ләкин буйгырга сәбәпләр юк. Ленарның татар эстрадасында иҗат юлы әле генә башланып китте. Димәк, уңыш һәм киң танылу аның өчен әле алда. Сапсары чәчләр, җидер төстә күзләр. Мин карарга ялдым, ләкин беләм, алар гүзәл ул иреннәр. Синең елмаюың, әйт әле Ходаем, нигә миңа аны юлладың? Ямь-яшел балым, һәм барыбыз икәү, җиңел генә атлап, һәм дә нидер сөйләү. Минем күзләр синдә, йөрәгем дөп-дөп тибә. Түзленәр, бары гашык була күрмә. Кирәкме сиңа, бары бер-берни булмас, син харалдаланма. Сүндереп башны, мин эштем күккә, ышанып сиңа, урын биреп йөрәктә. Кая мәхәббәт, кайсына гашык булма, барысы да бары якын дустыңа уршакта булышыр, ташлап китмәс, ярдәм кулын сузыр. Бүтән булмыйм гашык, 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 бүтән булмыйм гашык. Соңгы арада бу ике егеткә игътибар шактый артты. Әллә икесе дә Мәскәүдә иҗат иткәнгәме? Әллә берсенең Первый каналның Давай поженимся тапшыруында кәләш урлагангамы? Әллә бу дуэт чыннан да уңышлы булганмы? Анысын төгәл генә әйтә алмыйбыз. Ә менә аларның уртак иҗат җимешләрен сезгә бүген хит парадның премьерасы итеп тәкъдим итә алабыз. DJ Радик һәм Айрат Сафин, син мине эзләмә.
Илназ Гариповның күңеле мәгънәсез җырларны кабул итми. Безнең эстрадада җиңел, күтәренке кәефле җырларны бик яхшы кабул итәләр. Мин дә башта шул юл белән киткән идем. Хәзер күбрәк мәгънәле җырларны башкарасы килә, диде Илназ. Мәгънәле җырлар башкару буенча беренче кыймагы «Әй шабаб» җыры тиерсез булды. Хәзер яшь башкаручы Илфат Шигав белән берлектә яңа җырлар өстендә эшли. Бу иҗади тандемнан күңел тетрәндергеч җырлар көтеп калабыз. Bir minutqa to'xtabdin olali Düşüp qalda turmuş arbasından Yaktı xatireler barlar vaqt Meşaqqatli günler arasından Bir minutqa barın unutali Izga tushir biz mangiga tugal Nilar deyib javob berar ekan Fanilikda isarlangan ko'ngil Ey shabab vaqt jitmiymish Turmush degan vaqt uyanda Bir minutlik dünyada Bir minutqa sabır etib qarın Turmush imsindırib turgan malda Aqlanular g'ina birini turmas Ketib barsak ruhi yorli halda Minutqa to'xtabdin olali Düşüp qalda turmush arbasından Yaktı xatireler barlar vaqt Meşaqqatli günler arasından Ey shabab Bir minutlik dünyada Bir minutlik dünyada
Мөнир Рахмаев музыкаль бейеклеккә туган көн җыры белән аяк басты. Әйтеп үтәргә кирәк, җырчы үзе дә күптән түгел ноябрь аенда туган көн билгеләп үтте. Җырчыдан сезгә кайнар яңалык. Мөгаен бик тиздән Мөнир өйләнер. Шоубиз тапшыруның алып баручылары Мөнир күңеленә һәм йөрәгенә якын кыз тапкан дип сөйләп үткәннәр иде. Ә мин сезгә икенче яңалык җиткерәм. Җырчы кызның исемен сер итеп калдырса да, якын арада аның әти-әниләре белән танышырга барачагын әйтте. Хисләрем ташканнан таша, иҗат юлында да, шәхси тормышымда да бары тик яхшы үзгәрешләр. Мин бәхетле диде Мөнир. Безнең бийеклектә дә уңышларга ирешсен дигән теләктә калабыз. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Yaxtı hiç көңеліңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың, котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Şatlanıp yaşa ələ, yaşanda yaşna ələ. Jırla biyib көңіл aşı, көңілнің şunday mələ. Tuğan gün ul büləklər, həm qanatlı tüləklər. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Tuğan gün ul büləklər, həm qanatlı tüləklər. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Kütüplerle alasın, şoplanıplar qalasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ul büləklər, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Tuğan gün ul büləklər, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Bəxtli güləşəklər. Дуслар, эфирда музыкаль бейеклек хит парады дәвам итә. Чираттагы резидентыбыз, эстрадыбызның яшь җырчы әниләребезнең берсе Илмира Нәгыймова яңарак кына улы Камилне балалар бакчасына биргән. Тик Камил әлегә күнегә алмый икән. Барган сайын әни дип елап кала. Әлбәттә, әни күңеленә һәм йөрәгенә бала елау авыр. Әмма Камил бик тиздән балалар бакчасына йөрүгә ияләшә. Ә без Илмирага бары тик түземлек телик һәм җырын тыңлыйк. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Кунакта безнең бүген Илмира Нәгыймова. Һәм без бүген чын саф мәхәббәт турында сөйләшергә булдык. Илмира, бәлки син үзеңнең
чын мәхәббәт тарихыңны безгә сөйләп узарсың. Озгағына юғалсам да юқсына йөрәк. Озгағына юғалсам да юқсына йөрәк. Күзеңдә тоясың җаным, син миңа кирәк, мин сиңа кирәк. Күзеңдә тоясың җаным, син миңа кирәк, мин сиңа кирәк. Саулык белән яшәтсен Ходаем сине, саулык белән яшәтсен Ходаем сине. Миндер бөтен синең белән бәхетем минем, бәхетем минем. Миндер бөтен синең белән бәхетем минем, бәхетем минем. Эльмира бездә беренче шалтырату тыңлап карыйк әле. Аллы батырым, Сәлам. Син миңа кияүгә чыгасыңмы? Эльмира, сиңа кияүгә чыгырга тәкъдим ясадылар. Язмыш безне тиң итеп яраткан бугай, язмыш безне тиң итеп яраткан бугай. Без бик тә бәхетле бүген яшәгәчә шулай, яшәгәчә шулай. Без бик тә бәхетле бүген яшәгәчә шулай, яшәгәчә шулай. Без бик тә бәхетле бүген яшәгәчә шулай, яшәгәчә шулай. Без бик тә бәхетле бүген яшәгәчә шулай, яшәгәчә шулай, яшәгәчә шулай. Җырчы Ләйсән Гимаева да киресенчә яңалыклар шактый. Интрига саклар өчен без сезгә шуларның берсен генә җиткерәбез. Җырчы сөйле язмышым җырына яңа клип төшергән. Бик матур һәм масштаблы съемкалар Болгар якларында үткән. Җырчының сәхифәсендә төшерү процессыннан фотографияларны карарга мөмкин. Яңа клипны үзебезнең экраннарда көтеп калабыз. Әлегә Ләйсәннең матурлыгы буенча бер дә ким булмаган Син кояшым клибын карыйбыз. Җанашым, ятыларга күз
сөюләреңә. Җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Җанашым, җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Җанашым, Миннән бәхетлерәк кеше юктыр дип уйлаган Илмира Сөләйманованың тормышында ике шатлыгы бар. Берсе гаиләсе булса, икенчесе эше. Һәм икесеннән дә ләззәт алып яши ул. Илмираның гаилә тормышыннан зур яңалыклар юк, ә инде иҗатына килгәндә, күптән түгел аның Илмира Нәгыйм белән бергәлектә апа-сиңел программасы узды. Һәм хәзер шул программа белән гастрольләр туры башланачак. Уңышлы концертлар һәм тулы заллар сезгә. Yaramaz balam, yazmışına kağılmasın. Balan aşısı balam, balakayım, balan aşı. Aşama bir gözüp, aşı balamın demleri ömrüge kalır singip. Balakayım, balan aşı. Aşama bir gözüp, aşı balamın demleri ömrüge kalır singip. Uzaklanmaz karlar yağar, jayatır şıbalanın. Yazmış yolu yaktı bulasın. Ey Hudayım balamının, balakayım, balan aşı. Aşama bir gözüp, aşı balanın demleri ömrüge kalır singip. Balan aşı bulsa da o şeşegi maturanın. Ağır şakıda yerdem suzgan, unutma Huday barı. Balakayım, balan aşı. Aşama bir gözü, aşı balan
Aşama bir gözüm Aşı balanın demleri Ömürge kalır seni Aşı balanın demleri Ömürge kalır seni Aşı balanın demleri Ömürge kalır seni Üçüncü balanı tapqaç jырчы Иркә сәхнәдән бераз югалып торыр, ял итер дип уйлаучылар бихисап булды. Ләкин Иркә ял дигән сүзне белми. Көндез яңа җырлар өстендә эшләсә, кичен бала көйли. Шуларда яңа костюмнар тектерә һәм сольный программа өстендә уйлый. Бу концерт сезонында Башкортстан якларына да барып кайтырга ниятли. Иркә гомумән бер дә тик тормый кайнап яши. Монда әфәрин дип кенә әйтергә була. Матурларга кызыкмагыз, таянығыз акылларга Алдынмагыз, алмаштырып кимешләрне алтыннарга Кимешләрне алтыннарга Алларга карап, алданып, кызыга карап янып Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң Җанына тиң булмасларга күңелем төшмәсен икән Җаныма тиң йөрәгемә пар булсын дигән идем Йөрәге дә үзе кебек матурдыр дигән идем Матурдыр дигән идем Алларга карап, алданып, кызыга карап янып Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң Җанына тиң булмасларга күңелем төшмәсен икән Арадан калган топны авыр-авыр тулары Әрнүләргә дучар итте сине яратулары Сине яратулары Алларга карап, алданып, кызыга карап янып Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң Җанына тиң булмасларга күңелем төшмәсен икән Алларга карап, алданып, кызыга карап янып Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң Җанына тиң булмасларга күңелем төшмәсен икән Җанына тиң булмасларга күңелем төшмәсен икән Эстрадабызның иң күркәм парларының берсе Гүзәл Уразова белән Илдар Хәкимов күптән түгел Бәхет бит ул дип исемләнгән икенче китаплары чыгуына багышлап пресс-конференция үткәрделәр. Китап зур тиражлар белән сатуга чыккан. Бонус итеп, китап эчендә MP3 диск та бар.
Пресс-конференциядан башка Гүзәл белән Илдар 3 көн рәттән Уник залын гөрләтеп бик матур концерт куйды. Бу тамаша барлык кешеләрнең күңеленә хуш килгән һәм алар җырчылардан өстәмә концертлар сораганнар. Гүзәл белән Илдар үтенечләрне кире кага алмыйча 9 һәм 10 гыйнварда узачак өстәмә концертлар турында игълан иттеләр. Дуслар, тамашаны күрмәй калмагыз. Озак көттермичә, музыкаль биеклек хит парадының 3нче урында торучы клипны тәкъдим итәбез. Жаным, шундай матур жерлер кара әле. Без кай тирәдәсең ул? Матур шул сөйклем, без тайгада. Монда аюлар, бүрләр дә бар микән? Кем белә инде аны? Туктале. Нәрсә булды? Безнең бензин бетә ахыры. Утырабыз. Сиңа булган хисләремне тиңнем кайнар кояшка. Жылытырмын, эретермен, баткан булсаң сагышка. Кара күзләремә кара, яратамын тик сине. Безне бәхет алда көтә, югытма бәгърем мине. Кара күзләремә кара, Яратамын тик сине. безне бәхет алда көтә, югытма бәгърем мине. Язлары җитсә, биреләнә, тик безнең өчен гөлләр. Ömür boyu meni to'ymaman, aytib sing'a nazlı so'zlar. Qara ko'zlarimga qara, yaratamın tik seni. Bizni baxit alda kötə, yo'qotma bag'rim meni. Qara ko'zlarimga qara, Яратамын тик сине. bizni baxit alda kötə, yo'qotma bag'rim meni. Җилләр кагылмасын, бирәле кулыңны иргәм. Dünya şunday matur güzel, kaynar suyudan iken. Kara gözlerime kara, yaratamın tik seni. Bizni baxit alda kötə, yo'qotma bag'rim meni. Kara gözlerime kara, Яратамын тик сине. bizni baxit alda kötə, yo'qotma bag'rim meni. Bizni baxit alda kötə, yo'qotma bag'rim meni. Yo'qotma bag'rim Свой шоу-бизнес, скажите! Говорят, вы сделали это все специально! Артур Марат дуэты башлары белән концертларга чумды. Хәзерге минутта Артур белән Марат Мәскәүдә Хәния Фәрхинең 55 яшьлек юбилеена багышланган концертта катнашалар. Әйтеп үтәргә кирәк, Артур белән Марат тиз арада гына Казанга кайтырга җыенмыйлар. Бу дуэт көзнең азагына кадәр Мәскәү сәхнәләрендә төрле тамашаларда катнашып йөрәячәкләр. Кайсында икәнне киләсе яңалыкларда. Әлегә Артур белән Маратка уңышлар телик һәм җырларын тыңлыйк. Популяр клиплар арасында көмеш медаль яулаучы клип сезнең өчен.
сиңа гашык булдым. Гашык булып яшимен әле дә. Шундый назлы карашларың синең. Наз булганга яшәүм ямле дә. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Башкаларны күрми яшим хәзер. Бергә чакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләрем. Кадерлемә сөйгән ярыма. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Бер күрдә сиңа гашык булдым. Гашык булып яшимен әле дә. Üzülüpler yaratуым сине. Яшәүмнең мәгънәсе ямыда. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Бул әле минем яннарымда. Бер күрдә сиңа гашык булдым. Концертлар сезоны башлану белән артистлар берсеннән-берсе уздырып концертлар куя. Рейтинглар буенча карасак, беренчедә Фирдус Тимаев. Артистның графигында бер буш көн дә юк. Һәр яңа көн яңа шәһәр, яңа концерт. Гастрольләр туры ул гел юлда йөрү. Әмма Фирдус юлларны ярата. Иң мөһиме, тыңлаучыларым бар. Гаиләм минем янымда һәм миңа башка берни дә кирәкми ди автор башкаручы. Без аңа бу эшендә хәерле юллар һәм яхшы концертлар телибез. Һәм инде бу атнаның иң популяр башкаручысы беренчелекне яулаган клип бергәләп карыйбыз. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар арты, ел ямгагы сүтә. Хәзер булай. Ут яшьлеккә, мут яшьлеккә. Сиздермичә, хәлсез картлы килеп җитә. Бергәләп. Яшәп калый. Янып калый. Бу тормышта игелекле эзләр салый. Яшәп калый. Янып калый. Бу тормышта игелекле эзләр салый. Кулларны күтәрде каза. Айлар түгел. Еллар түгел. Гомер юлы бар матур. Төшләр бизи. Армас алмас. Йөрәкләргә бергәлә. Җимеш булыр, килеп керер. Гомер көзе каза. Яшәп калый. Янып калый.
Bu tırmışta iyilikli izler salır Yaşap kalır Yanıp kalır Bu tırmışta iyilikli izler salır Günlerlik kulağına Rozi, Eda, Zümbara, Gide Gaza, gömer üde Miguel üde Köşelikini uyga salıp Sene sular Yaşayamam Tarmış gibi Saklar için Sizlerinde Zirde tuğar Gitti Yaşap kalır Yaşap kalır Yanıp kalır Yanıp kalır Bu tırmışta iyi gerekli Özler salır Gaza Yaşap kalır Yanıp kalır Bu tırmışta iyi gerekli izler salır Gömerge Gömer giler Emecirge Yana sabıy Ova salar Ya hazır bulay Hayallarını Aşarırga Bu dünyada senin minin devam kalar Güterimiz kullarına Yaşap kalır Yaşap kalır Yanıp kalır Yanıp kalır Bu tırmışta iyi gerekli izler salır Gaza Yaşap kalır Yanıp kalır Bu tırmışta iyi gerekli izler salır Bu tırmışta iyi gerekli izler salır Kozanlarda iyi gerekli izler salır Rekme Атна сайын музыкаль бейіклік хит парадында үзгәрішләр һәм қызыклы яңалыклар. Пьедесталның иң бейіклегендә кем булыр? Җырчыларыбызның тормышыннан алынган қызыклы фактлар һәм иҗат өлкәсендәге яңалыклар. Булар барысы да киләсе атна тапшырылды. Әлегә мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока.